Бу продуктыларны городта яшәүче кешеләр вот тоже безгә помогает собирать, да, и өләшәбез. Тамара Романова кунакларны сөенеп каршы ала. Күзләре начар күрүче пенсионер авырлык белән генә хәрәкәт итә. Волонтерлар аңа күчтәнәш китергән. Бейбет, килдегез, рәхмәт, бирдегез, күчтәнәш, рәхмәт. Людмила Бердунова инсульт кичергән, күп вакыт урын өстендә. Мондый аралашу аның өчен бик мөһим. Нам ведь ничего дорого внимания. Безнең өчен иң кадерлесе игътибар хәзер. Онытмыйча, зурлап килүегез өчен бик зур рәхмәт. Макароны, мука, сахар, масло. Төргәктә бер атнага җитәрлек азык-төлек. Бер көндә шундый 18 пакет билгеләнгән адрес буенча ияләренә тапшырылды. Бирле бер 800 почти наборлап тараттык. Нигә дә бердек, совет ветераннарга да бердек, партия пенсионеровка да бердек, общество слепых бердек, мөселманнарга бердек, христианнарга бердек. Хәзер өлкәннәргә кеше күпләп җыела торган урыннарга барырга киңәш ителми. Республикада ярдәмгә мохтаҗлар өчен кайнар линия эшли. Анда азык-төлек, дару китертү өчен мөрәҗәгать калдырырга була. Волонтерлар өйгә килеп заказ ала һәм өлкәннәр биргән суммага кирәкле әйберләрне китерәчәк. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа гасыр каналы.